Исәнмесез укучылар, алдагы дәрестә без функция төшенчәсенә билгеләмә бирдек һәм функцияне бирү ысулларын карап үттек. Искә төшерик, функция дип нинди бәйлелекне атыйлар? Дөрес, бәйсез үзгәрешнең һәр кыйммәтенә бәйле үзгәрешнең бердән-бер кыйммәте туры килә торган бәйлелек функциональ бәйлелек яки функция дип атала. Функция бирү ысулларында искә төшерик. Җөмләләр ярдәмендә бирү, күплекләр ярдәмендә бирү, таблица ярдәмендә бирү, формулалар ярдәмендә бирү. Һәм вәгъдә иткәнчә, бүгенге дәрестә без функцияне график ысул ярдәмендә бирүне карап үтәрбез. Башта координатлар яссылыгында нокталарны билгеләүне искә төшереп үтик. Бирелгән нокталарны координатлар яссылыгында күрсәтик. Алга таба барабыз. Y тигез x квадрат минус 4x формуласы белән бирелгән функцияны тикшерик. Биредә x минус 1 һәм 4 аралыгында. Аргументның кайбер кыйммәтләре һәм функцияның шуларга тиңдәшле кыйммәтләре күрсәтелгән таблица төзик. Без x-ның кыйммәтен минус 1 һәм 4 аралыгында адым саен 1-гә арттыра барып сайладык. X-ның кыйммәтен абсцисса, y-ның кыйммәтен ордината дип исәпләп, x һәм y-ның табылган һәр кыйммәтләре парын координатлар яссылыгында нокта белән күрсәтик. Бу нокталар әлеге рәсемдә сурәтләнгән. Билгеле, аргументка билгеләнү өлкәсеннән бөтен булмаган кыйммәтләр биреп һәм функцияның тиңдәшле кыйммәтләрен табып, координат яссылыгында тагын да күбрәк нокталар билгеләргә мөмкин. Координат яссылыгында билгеләп була ала торган барлык шундый нокталар шул рәвешле функция графигын төзиләр. Димәк, билгеләмә. Координатлар яссылыгының абсцисслары аргумент кыйммәтләренә, ординатлары функцияның тиңдәшле кыйммәтләренә тигез булган барлык шундый нокталар күплеге функцияның графигы дип атала.